Баршагызга да хәерле көннәр теләп тапшыруны башлыйбыз. Һәм электрон почтабызга килгән котлау сәламен укып китәм. 1963 елның 27 майында Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чирекли авылында безнең өчен бик кадерле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, газиз бабакаебыз Каримов Әкрам Абубәкер улы якты дөньяга аваз сала. Шушы матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлмәрьям, улы Али, килене Ания, кызы Алисә, кияве Марат, кызы Халисә, кияве Ринат, оныклары Мәдинә, Гаяз, Алия, Галия, Айдар, Алмаз, Адель котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Аларның теләкләренә шулай ук абыйсы Хусаин тормыш иптәше Алисә, Хасан тормыш иптәше Нурия дә бик теләп кушылалар. Әбиебез Фатыма Алим кызы, бабабыз Абубәкер Абдулла улының 7 балалары арасында иң кечкенә, иң төпчек, бик сөекле балалары булып, безнең газизыбыз үсә. Кызганычка каршы әбиебез белән бабабыз бүгенге әткәйнең шатлыклы юбилеен бүлешәлмиләр. Аларның якты дөньяны ташлап китүләренә дә күп еллар узды. Әмма аларның горурланып карарлык уллары үзләреннән соң эзләре калды. Мәктәпне тәмамлап әткәй Кузнецк шәһәренең СПТУында һөнәри белем ала. 1981 елны юллама буенча Куз текстиль-маш заводында хезмәт юлын башлап җибәрә. Параллель рәвештә читтән тыш торып Усольск шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында белем ала. 1985 елны Ульяновск шәһәренең Колос оешмасына 3-нче разрядлы пекарь буларак эшкә урнаша. Тик чын урыны аның балаларга белем һәм тәрбия бирер өчен мәктәп булган. 1988 елдан алып бүгенге көнгә кадәр абруйлы һәм хөрмәтле укытучы булып Зур Чирекли авылы мәктәбендә укыта. Моның өчен ул Ульяновск дәүләт педагогия университетының физика, математика бүлеген тәмамлады. Эшләү дәверендә күп тапкыр төрле дәрәҗәдәге рәхмәт хатлары һәм почет грамоталары белән бүләкләнде. Әмма иң зур бүләк аның өчен балаларның яратып хөрмәт итүе, хезмәттәшләренең ихтирам белән каравы булды. Шул ук вакытта үзенең шәхси тормышында ул матур кылды. 1988 елда үзенең гомерлек яры әнкәебез Каримова Гөлмәрьям Юсуп кызына әйләнә. Татлыкта һәм мәхәббәттә безне, 3 балаларын яратып үстерделәр. Уллары Али үз яннарында, ә инде кызлары Алисә һәм Халисә чын кышларча оядан очып чыгып үз гаиләләрен булдырдылар. Әткәй белән әнкәй гомере буе ял белмичә без дип армый-талмый эшләделәр. Аллага шөкер, гомер буе йорт тулы мал-туар, кош-корт асрадылар. Бүген дә алар тик тора белми. Һаман тормыш куа. Без шундый булуларына бик шатланып, горурланып, безнең әти, безнең әни дип дәшәбез. Күзләребез генә тимәсен алдада. Газиз кешебез, сиңа булган рәхмәтебезне, күңелдәге якты, матур теләкләребезне әйтеп бетерерлек түгел. Безгә эш сөешчәнлегең, сабыр холыклы, көчле рухлы, кайгыртучан әти булуың белән үрнәк һәм кадерле син. Алга табада пар канатлар булып, әнкәй белән шатлык кайгыларны бергә уртаклашып, туган йортыбызда бергә җыелып, шатлык сөенечләр белән генә күрешеп, аралашып, балаларыгызның, оныкларыгызның, туганнарыгызның күңел җылысын тоеп яшәргә язсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. И Раббым, рәхмәт бүген дә әти диеп шатланып, юбилеең белән котлы гәле, олы йөрәк китсен җанланып. Әти, әткәй, әтиебез безнең, әйтеп туя алмыйм ул сүзне. Без бәхетле әти-әни белән туган нигез көтә бит безне. Син улыңа булдың яхшы әти, кызларыңны йомшак назладың. Хатыныңа сөекле ир булдың, дәү әти ди синең оныкларың. Әй син картлык, бераз сабыр итче, сәламәтлек телик әтигә. Тигезлектә, сәламәтлек белән шатланышып яшик гел бергә. Рәхмәт әти сиңа барсы өчен, яхшылыгың кайтсын үзеңә, күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты көзендә. Хөрмәтле Әкрам Әбүбәкәрович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
туған күнің, бүгін сенің өмір бәйрәмің. Қабыл етіп алшы шын көңілден, яқты хисләремнің бәйләмін. Құтлы болсын әпкәй туған күнің, юлларыңа гүлләр себілсін. Ғұмырләрің қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Құтлы булсын әпкәй туган күнең, юлларыңа гөлләр себілсен. Ғұмырләрің қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Шық шулай мәрхәмәтлі булсын, изгілікті булсын көңілің. Достларыңның жан жылысын түйіп, өтсін әпкәй сенің һәр күнің. Құтлы булсын әпкәй туған күнің, юлларыңа гүлләр себілсен. Ғұмырләрің қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшәп кыйынып. Син ышаныч терәк безгә әткәй, без яшибез сиңа сыйынып. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр себілсен. Ғұмырләрің қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Құтлы булсын әпкәй туган күнең, юлларыңа гөлләр себілсен. Ғұмырләрің қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Ғұмырләрің қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Бәхет шатлыкларга күмелсен.